Biz og'riqdimi? Shunday shulay qo'yamiz. Boshda Иң кирәкле ризыклар салынган бу капчыклар мохтаҗлар өчен. Аларны Рамазан аенда Татарстанның төрле районнарында яшәүчеләргә таратачаклар. Зәкәт фонды волонтерлары алдан ук әзерлек чараларын күрә. Татарстан Республикасының ерак районнарына да ярдәм итәргә шулай тырышабыз, Алла бирсә башлыйбыз. Рамазан изге гамәлләр кылу, ярдәм итү, ураза тотып гынаһлардан чистарыну ае. Аны кояш чыкканнан алып, кояш батканчыга кадәр ач тору ае гына дип уйлаучылар ялгыша ди хәзрәтләр. Ураза әле ул ризыклардан, эчемлекләрдән генә тыелу түгел, ураза шулай ук телебезне гынаһлы сүзләрдән, кулларыбызны гынаһлы гамәлләрдән тыю һәм инде күркәм сабырлык күрсәтү. Узган ел пандемия булгач, мәчетләрдә таравих намазлары да укылмады, ифтарлар да булмады. Быел хәл башка. Мәчетләр мөселманнар өчен ачык, тик чикләүләр бар. 100дән артык кешене кабул итмиләр. Килүчеләр битлектән булырга тиеш һәм үзара дистанция саклау мөһим. Мәрҗани мәчетенә ураза тәртибен, садака күләмен сорап шалтыратучылар байтак инде. Ифтар менә шушы залда узарга тиеш. Башка елларны авыз ачырга 300дән артык кеше килә торган булса, быел киметергә мәҗбүрләр. Таравих намазына, башка намазларга, җомга намазларына килгәндә, һәр кеше үзе белән битлек һәм инде үзләренең намазлыкларын алып килү шарт. Расланган аралыкны да калдыру кирәк. Рамазан аенда ураза тота алмаучылар калдырган көннәрен соңрак тотып бетерә ала. Ә бөтенләй тота алмаучылар фидия садакасы бирергә тиеш. Күләме һәр калдырган көн өчен 200 сум, ә фитр садакасы бер кешегә 100 сум итеп билгеләнгән. Закат күләме 700 сум. Ураза тотучыга вакцина ясатырга ярыймы, юкмы дип сораучыларга хәзрәтләр рөхсәт ителә ди. Шифа өчен әгәр дә ясала икән, ул вакытта ул рөхсәт ителә. Әгәр дә башка берәр нинди максат белән ясала икән, ул вакытта без рөхсәт итмибез, киңәш тә итмибез. Ураза 13 апрельдә башланып 1 ай дәвам итә. 13 майда мөселманнар ураза гаетен бәйрәм итәчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.